Рәхмәт бик зур сиңа. Достар, сыерлар белән саубуллаштык. Ярты чилектән дә артык без сөтне саудык. Үзем дә тырышып карадым. Илсия молодец. Кул ияләшкәнме? Авыр булмадымы сиңа менә савырга? Элек сауган инде соңгы тапкыр. Аз гына сизелә инде, бар теге тиз генә сава торган түгел, но бер эшләгән әйбер бик алай онытылмый инде ул. Нормально, тәртип, мин үз средамда. Кара әле, я дустым, сиңа рәхәтләнеп монда дайрка гына булырга калган инде. Җырлап әрәм булып йөрисең. Авыл җиренә кагылганда любой эш. Печән чабам, сыер савам, тракторда йөрим. Бөтен бер эшли беләм, башы уңган хатыны гаҗәп. Эш эшләнде, хәзер инде рәхәтләнеп без сөттән авыз итәргә, ял итәргә киттек. Киттек мака. Киттек. Тумыштан акча яратам, акча мине яратмый. Күпмәгелә тырышсам да бер тиенегә дә артмый. Әллә ниләр эшләп карыйм, кесәгә акча тулмый. Төн буе хыяллансам да нигәдер баеп булмый. Булмый инде булмагач, сабаларда тулмагач. İçmezsem birer abıyam, kazanda oturmagaç. Bulmayınca bulmagaç, aktarışta tulmagaç. İçmezsem birer abıyam, soğanda çaylık bulmagaç. Илсия сауган сөтне авыз итәчәк без. Кая стаканнар? Стаканнарында сөтле чәй. Парной. Йылы. Сөтле чәй эчәбез, авыз итәбез бүген. Эчеп кара, аннарысын синнән эмоцияларны сорыйм әле. 15 минут утыр, үлмәсәм мин эчермен. Киттек җанага. Әйдә. Янәшәдә, хатын-кызның янәшәсендә һәр вакыт терәк, якын кешесе булырга тиеш дип әйтәләр. Менә бу төшенчә белән, менә бу сүз белән син килешәсеңме, нәрсә уйлыйсың моның турында? 100% килешәм. Хатын-кызның иң зур бәхете ират артында булу. Ул бала карарга тиеш, гөлләр үстерергә тиеш, кыймак пешерергә тиеш. Ирен күпмедер дәрәҗәдә куркып хәтта. Бик каты хөрмәт итеп һәм күпмедер процент хәтта куркып, аның эштән кайтканын көтеп утырырга тиеш дип уйлыйм. Ират кеше көчле рухлы кеше булырга тиеш. Кычкырмыйчы, сукмыйчы, күз карашы белән кадаклап куя торган. Менә мин шушылай дип әйттем дип. Әгәр дә өйдәге хатын-кыздан ират көчлерәк була икән, шунда гаилә була. Менә хәзер Илсия бит инде сер түгел, син улың белән генә яшәп ятасың, алдагы көндә күз алыйсыңмы тормышыңны яңа бер тормыш иптәше белән күргәнеңне? Мин әлегә бер дә әйтә алмыйм, миңа 35 яшь. Бер яктан караганда әле теге гомер әле башланып кына киләдер кебек, алай бик картта түгел кебек. Икенче яклап уйлап карасаң, минем улыма җәй көне 13 яшь туа. Ул минем бик холыклы, һәм мин аның шулай холыклы булуына чиксез шатмын. Хәтта ул прям чын ират булып үсә торган бала. Минем язмышым улым кулында. Бүгенге көндә әле теге ирләр турында уйлаган юк гомумән. Мин табын артында сөйлим, теге бу конфетларны утыра инде, матур сөйләп утыра, телевизордан шулай булырга, шулай сөйләргә тиеш инде бу дип уйлаган кешеләргә нәк сөйлим. Бүгенге көндә минем бер күңелемдә юк һәм тиз арада булырдыр дип тә уйламыйм. Минем күңелем анарда түгел. Минем яши башлаган вакытым гына. Син бит инде артист кеше, популяр, бөтен кеше күрә, егетләрдә, иратларда күрә. Нәрсә инде ухажерларың бармы? Алар гомер буена булдылар. Теге бөтенесенә дә игътибар итсәң, бар бит менә шундый хатын-кызлар. Ой, күрдегезме, миңа шушлай карады. Ой, менә булай булды. Но без теге сәхнәдә йөргән кешеләр буларак, аларга туйынган халык бит инде. Шак каттырганы бармы менә араларында? Алар да бар. Безнең районга килгәчтен елга бер генә тапкыр сиңа киләм дип әйтсәң, мин махсус ис алам, гөлләр үстерәм, бу уйга бүтән бер кемне дә кертмим, сине генә көтеп утырам дип андый кешеләр дә булгалады инде. Бар, алар бит артист булганга күрә шулай әйтәләр инде. Алар сәхнәдәге Илсия Бәдретдинованы яраталар. Мин тормышта гомумән бүтән төрле кеше. Бөтенләй бүтән төрле кеше. Менә син инде күп хатын-кызларга үрнәк дип әйтергә була. Ялгыз калган хатын-кызларга ниндирәк киңәш бирер идең? Бөтен нәрсә дә вакытлыча. Бөтен әйбер дә үтә.
Кайбер вакытта иң якын кешеңне югалтасың, уйлыйсың, бүтән миңа тормыш кирәк түгел дип. Вакыт, иң яхшы врач вакыт. Үткәннәр белән яшәргә ярамый һич кенә дә. Менә минем бар бүгенге көнем, минем бар киләчәгем. Кайбер вакытта теге кешеләр белән сөйләшеп утырабыз да, хыялы инде син диләр. Менә минем шушылай булачак, минем булай булачак дип сөйлим дә, кит инде, хыялланма инде. Мин хыялланмыйм, мин беләм. Минем бөтенесе дә әйбәт булачак. Бүтән информация булырга тиеш түгел башта. Ниндидер теге төшенкелеккә бирелә торган, менә булай булыр инде, булай булыр инде. Бүгенге көндә бу галимнәр белән дәлилләнгән нәрсә, яман шир белән ширли торган кешегә үзенең ширен әйтсәң, 2 атнадан ул кеше үләргә мөмкин. Әгәр дә үзенең ширли икәнен белмәсә, ул 50 ел яшәргә мөмкин. Шуның өчен бүтән әйбер дә үз-үзеңне психологик яктан әзерләүдән тора. Контроль, только контроль. Әз генә каты булырга кирәк. Менә минем, мәсәлән, теге күңелне җибетә алган кеше бердән-бер Илфагый. Без 13 буена яшәдек. Мин төгәл әйтә алам, бу дөньяда алардан башка мине 100% белә торган кеше бардыр дип уйлыйм хәтта. Ул әле дә хәзер дә синең өчен якын кешеме? Әлбәттә, ул минем баламның атасы ич. Менә инде күп кенә сүзләр йөри, үзебез дә күргәнебез бар дип әйтергә була. Сез инде гомумән аерылган дип саналасыз, ләкин сезне гел бергә күрергә була, яхшы мөнәсәбәттә аралашасыз. Бу пиар гына түгелме дип уйлап куясыз килә. Инде елдан артык аерым яшибез, аның үзенең шәхси тормышы, без улым белән аерым яшибез. Менә 13 ел буена яхшы ир булып торганда, миннән аерылгач гына начар кешегә әйләнеп куя алмый бит инде, кисәк кенә. Илфагый бәт кеше ул. Ишәп мин аның белән дошманлашып торырга тиеш. Ул бит әле минем шефым аның өстенә. Продюсер кебек инде. Ул минем продюсер кебек түгел, ул минем чынлап та продюсерым, ул продюсер исемен дә шушы проект аша алды ич инде. Без бергә башладык. Мин җырчы түгел, ул продюсер түгел. Без бер-беребезгә терәк булып башлаган кешеләр, ул минем шефым бүгенге көнгә хәтлек. Бар кешеңне җаяп тарапас. Бер ягылып торган ягылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар кешеңне җаяп тарапас. Бер ягылып торган ягылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Инде хәзер иҗатка да күчеп китик. Син әле ялгышмасам, үзенчәлекле җыр, үзенчәлекле тема номинациясендә дәгъва кылдың. Менә бу җырларны сиңа мин ялгышмасам инде әлегә дә баягы Илфак абый ярдәм итте, иҗат итте. Алдагы көннәрдә дә шундый җырларны синең белән көтергәме? Әлбәттә. Менә син күз алдыңа китерә аласыңмы минем чәчкәләр турында җырлаганны, мәсәлән, или мәхәббәт турында елый-елый башны идәнгә бәрә-бәрә теге ташлап киттең бит. Бар минем мәхәббәт турында җырлар да бар. Алар бүтән төрле. Көз көне чыгабыз мине шайтан котырта дигән яңа программа белән, Алла бергән булса. Елына 180 концерт эшләп килдек. Быел бит инде менә шушы тормыштагы чиплар белән әзрәк үземнең концертлар булмый торды. Август аеннан чыгабыз без. Ниндирәк фишкалар, ниндирәк нәрсә белән җәлеп итәргә уйлыйсың халыкны? Мин бер вакытта да теге карыйсың анда белдерүләргә язып куйган супер мега шоу, биюләр, тагы нәрсәкәләр, теге сезгә күрелмәгән хәл. Андый әйбер булмады бер вакытта да. Минем афишада тора, минем йөз һәм Илсия Бәдретдинова. Бәттә шуның белән. Шуның белән тулы заллар җыела. Шуның белән тулы заллар җыела. Мин сәхнәдән дә әйткәнем бар. Әлдә йөри инде бу тамашачы минем концертларга, мин бармасым. Илсия, хәзер инде яшь егетләр, кызлар сәхнә турында хыялланып йөриләр. Аларга сәхнәгә чыгарга, популяр булырга мөмкинлекләр тудырылганмы, бармы? Тырышырга мөмкинлек бармы? Бардыр дип уйлыйм. Без башлаганда әзрәк авыррак иде ул нәрсә. Хәзер аерым эшләүче фирмалар бар бит аның белән. Барс Медиа шушы ялгышмасам 21 майда кайдыр шулай ишетелде. 21 майда Тинчурин театрында кастинг оештыралар дип. Бу кемдер өчен бик зур возможность булырга мөмкин. Мөмкинлек. Барырга кирәк, үзеңне күрсәтергә кирәк. Анда алып баручылар, җырчылар, аның үзенең таләпләре бар. Мин теге төгәл нюансларын әйтә алмыйм. Төгәл беләм 21 май көнне Тинчурин театрында икәнен. Аны яшьләр хәзер бик акыллы бит инде. Инстаграмда контактта бардыр инде. Инстаграмда, контактта һәм башкаларда күп җырчылар чыгарды Барс Медиа бүгенге көндә. Чыгарды һәм чыгарачактыр дип уйлыйм. Күп кенә бүгенге көндә чынлап та бик популяр шәхесләр, артистлар, алар качандыр менә шушы Барс Медиа
тартып чыгарган кешеләр. Илсия, менә сине хәзер тормышта ялгыз дип әйтеп булмый. Чөнки синең бер качан да калдырмый торган дустың, улың Нариман бар. Бер качан да калдырмый дип әйтү тоже дөрес түгелдер дип уйлыйм, чөнки без әти-әниләр белеп яшәргә тиеш инде. Илсия бу гаеп кенә табып тора. Юк, мен төгәллек кертеп торам. Алар үсәләр дә, аларның китә торган гадәтләре бар. Бу минем бурычым бүгенге көндә. Малайны үстереп, аякка бастырып кеше итү. Нариман иң мөһим кешем. Ул минем бөтенләй, ул минем дөньям, ул минем халам. Нариман минем яшәешем, ул минем тормышым. Менә ничек тәрбиялисең? Вакыт җитәме? Гастрольләрдән кайтып, яисә синең белән йөриме? Ул безнең бик самостоятельный малай, анарга 13 тула бит инде хәзер җәй кенә. Мин үземне, мәсәлән, мин яхшы әни булдым дип әйтә алмыйм. Яхшы әни минем күз аллавымча ул башыннан гына сыпырып утыра торган, менә шәпәкләп кенә җоклата торган, шундый әнидер дип күз алдыма китерәм мин кинолар карап. Ә бит әкияттәге әни. Минем алай утырырга мөмкинчелегем булмады. Только өйдә булганда гына. Һәр вакыт контрольдәдер инде ул. Һәр вакытта контрольдә, но контрольдә икәнне мин анарга күрсәтмәскә тырышам. Мин аның дусты. Мин аның әнисе түгел, мин аның дусты. Без аның белән бик авыр темаларга, бик четерекле әйберләр турында сөйләшәбез, бик җитди әйберләр турында сөйләшәбез. Но мин бер вакытта да мин синең әниең, син мине тыңларга тиешсең дип индидер приказ буенча эшләткәнем булмады. Мин аның дусты. Менә хәзер бит инде аңа 13 яшь. Менә шул вакытта кеше характеры да үзгәрә, үсә бит инде. Авырлыклар тумыймы соң? Нинди булса аңлашылмаучылыклар. Ул ират һәм ул әни малае булырга тиеш түгел. Менә именно шушылай булып үссен ул. Сөйләшәбез дә, мин әйтәм, менә бу минем фикер дип әйтәм. Юл шул ук секундта минем күземә карап әйтергә мөмкин. Ярар, бик әйбәт булган. Ә менә мин менә булай уйлыйм дип. Шуның белән таралышабыз. Һәрбер кеше шәхес, һәрбер кешенең үзенең фикере булырга тиеш. Бигрәк тә ират кешенекен. Анда кыйнап бетереп, малаяктагы алай түгел, мин синең анаң, син мине тыңларга тиеш, менә булай бер вакытта да алай дип әйткән. Кычкырышу юк инде. Юк. Дуслар, эш сөючән Илсия Бәдретдинова безне бүген парной сөт белән авыз иттерде. Һәм инде сезне чын күңелдән 1 май бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Май бәйрәмнәре белән котлыйбыз, җәмәгать. Мин тамашачыларга әйтим бер-ике матур. Әйдә, рәхмәт. Бүген көндә артистлар шуның кадәрле күп, монда йолдыз булып сөйләшеп утырабыз. Эй, бысы булай, җәмәгать. Сез булмасагыз берәр дә барып чыкмый. Бүгенге көндә әллә ничә миллионга клиплар төшереп, мондай ротациялар биреп, үзен әллә кемгә куеп йөри торган артистлар да сез концертына килеп утырмасагыз беркем дә түгел дигән сүз. Безнең язмыш сезнең кулда. Бу мин моны түгел аңлап әйтәм. Исән сау булыгыз, бай булыгыз. Кәефле булыгыз, күңелегез тыныч булсын. Концертларга йөри алырлык дәрәҗәдә байлыгыз һәм күңел тынычлыгыгыз менә бусы иң мөһиме. Дуслар, ял итергән тумагыз, концертларга килегез. Саулашабызмы? Саулашабыз. Киттек. Пока-пока.